Мин Арча баласы фестивале балаларны яклау көне уңаеннан уздырылды. Чөнки фестивальнең төп сәбәпчеләре балалар һәм яшь үсмерләр. Казансу паркында бу көнне җылы бәйрәмчә кәеф хөкем сөрде. Көчле алкышлар астында проектның гимны яңгырады һәм бәйрәмгә җыелучылар флешмобка кушылды. Әнә шулай күтәренке рухта башланып киткән фестиваль котлау һәм рәхмәт сүзләре, бүләкләр һәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Тантананы Арча муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Эльвира Вайфина ачып җибәрде. Хәерле көн, хөрмәтле арчалылар, мин сезне барчагызны да бүгенге бәйрәм белән ихластан тәбрик итәм. Һәм инде менә балаларыбызны без яратырга тиешбез. Без ал балаларыбызны яхшылыкка омтылырга өйрәтергә тиешбез. Һәм бу үзебезнең вазифаларны бәйрәм көнендә генә түгел, ел дәврендә дә без сезнең белән башкаларга тиеш. Һәм инде менә бу Арча баласы проектына мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аларның организаторларына, башланучыларына, чөнки бу проект дөрестән дә уникаль. Менә республикада да андый проектлар юктыр. Менә төрле өлкәләрдән бөтен буыннарны җыеп, үзенә җәлеп итеп, үзенең табигате белән, үзенең якларының тарихы белән таныштырып килүче бердән-бер фестиваль. Бу фестиваль эчтәлекле булсын, алдагы елларда да аңгыр зур уңышлар теләп калам. Бәйрәмнәр белән сезне. Балалар һәм яшьләрне Арча районы тарихын яңа форматта өйрәнүгә җәлеп итү максатыннан оештырылган бу проект 3 ел дәвамында меңнәрчә катнашучыны берләштерде. Видеороликлар, фотосурәтләр, ребуслар, социаль челтәрләрдә барган бәйгеләр. Моннан тыш укучылар арасында рәсем бәйгесе, тарихи квестлар, осталык дәресләре үткәрелде. Бәйгеләрдә 5 яшьтән 18 яшькәчә укучылар катнашты. Берничә юнәлешне кулачлап алган әлеге проект укучыларда туган якка мәхәббәт хисләре тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Мәсәлән, рәсем бәйгесендә укучылар Арчаның истәлекле урыннарын кәгазьгә төшереп кенә калмыйча, аның тарихын һәм актуальлеген өйрәнде. Бу көнне дә районыбызның матурлыгын, үзенчәлеген, тирән тарихын бәян итүче сәләтле укучылар сәхнә түренә чакырылды. Мин Арча баласы проекты 2020 елның июнь аенда башланып китте. Һәм бик кыска вакыт эчендә безнең балаларыбыз һәм яшь үсмерләр арасында ул популярлашты. Әлеге проект районыбыз тарихын өйрәнүгә багышланган. Шушы проекцияларында балалар видеороликлар яздыралар, конкурсларда катнашалар. Һәм инде һәрбер катнашучы бала безнең проектыбызның логотипы төшерелгән бүләкләр ала. Ә бүләкләребезнең безнең спонсорлары үзебезнең районда эшләп килгән эшмәкәрләр. Алар ярдәмендә бүләкләр алына һәм инде шуларга безнең Арча баласы проектының логотипы төшерелә. Бүгенге көндә проектыбыз бик тиз популярлашты һәм инде 1000нән артык балабыз әлеге проектта. Ел башыннан алып, бүгенге көндә югарыда әйтелгән юнәлешләрдә аеруча тырышкан укучылар истәлекле бүләкләр һәм диплом белән бүләкләнде. Бүләкләрне район мәгариф идарәсе җитәкчесенең тәрбия эшләре буенча урынбасары Лия Илина һәм укучылар сарае директоры Мин Арча баласы проектының җитәкчесе Руслан Гыниятуллин тапшырды. Добрый день, здравствуйте, дорогие ребятки, родители, педагоги уважаемые. Я вас поздравляю всех с праздником, с первым днем лета, с Днем защиты детей, с каникулами. Ура! Давайте поаплодируем друг дружке. Сегодня самый замечательный, веселый день, и впереди нам предстоят веселые, увлекательные путешествия, каникулы, беззаботные дни, когда вы можете провести его счастливо, весело. И каждому я желаю счастья, здоровья, любящих родителей, расти в дружной семье. Пусть ваше детство будет счастливым, беззаботным, ярким, самым позитивным, насыщенным яркими событиями. Спасибо вам. Бәйрәмдә һәркем үзенә шөгыль таба ала иде. Сәхнәдә бәйрәмнең тантаналы өлеше барса, парк тирәсе берсеннән-берсе кызыклы уеннар, осталык дәресләре һәм бәйгеләрдән гөрләп торды. Асфальтка рәсем ясау бәйгесендә балалар берничә тематика буенча эшләделәр. Биредә пионерия туган көне дә, туган як табигаты да, юл йөрү кагыйдәләре дә искә алынды. Һәр юнәлешнең үз җиңүчеләре билгеләнде.
Иң мавыктыргыч мәйданчыкларның берсе осталык дәресләре иде. Сәйләннән беләзек үрү, татар орнаментлары төшереп, магнит һәм брошкалар ясау кызларны битараф калдырмаса, ракета модельләре һәм роботлар малайлар өчен кызыклы булды. Бәйрәмне районыбызның сәләтле балаларыннан тыш, башкалабыздан кайткан кунаклар да матур җырлары белән бизәде. Якташларыбыз Фәрит Низамиев һәм Динара Шәйдуллина үзләренең дәртле җырларын бүләк итте. Мин Арча баласы проектының эшчәнлеге дәвамлы булсын дип теләп калабыз.